Салам достар. Әзірәк кенә ял көннәрендә шушындый тәмле иртәләр, тәмле иттереп көнне башлау миңа бүген бик хас. Чөнки минем машинада бүген менә шушындый җимешләр кайта. Була малина җимешләре, кура җиләге. 35 кило кура җиләге җыйдым әле. Иртән 5-тән килеп бакчаларга. Бакчага кереп карасам, ящикләр тулган икән, җыелып куелган икән. Миңа нәрсә кала? Машинаның як-як ишекләрен ачып, арткы сиденьеларына тиеп, кайтып китергә. Шулай. Бүген Алла теләсә кура җиләге ашыйбыз. Һәм кура җиләге вареньесы пешерәбез. Варенье.